Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы медицина фәннәре докторы, профессор, Татарстанның ат казанган табибы, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе Әфхат Галиуллин. Әфхат әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Әфхат абый, сез тумышыгыз белән Нурлат районы Кышытканлы авылыннан. Кышытканлы авылы инде ул безнең элекке елларда әле ул Биләр районында җирлеге булган, Октябрь районында җирлеге булган, шулай бит. Әти-әнигез заманына күрә бик укымышлы, зыялы кешеләр булганнар. Әйтергә кирәк, менә әгәр дә без Казан губерниясе чорын алсак, менә татар кешеләре арасында табиблар, медицина хезмәткәрләре, алар бармак белән генә санарлык булган диярлек. Мәсәлән, шул ук губерния чорында, ялгышмасам, авылларда эшләүче 50-дән артык табибның нибары бер икесе генә татар милләтеннән булган. Инде татар авылыннан чыккан кешенең, баланың табиб булып китүе сезнең чорда бигрәк тә ул инде авылда да бик мәртәбә, дәрәҗә саналган. Менә шушы һөнәргә сезгә кирип китәргә авылда нәрсә тәргиш булды? Беренчедән, мен үзем 44-нче елда Кышкан авылында туганмын. Әтием сугышта катнашкан, Ленинград сугышында катнашып, фин компаниясында катнашкан кеше. Әнием Исламия апа, Исламия әби, ул тирә-юньдә танылган кулак кызы булган. Һәм менә мин бу семьяда әтинең 7 сеңлесе, аның беренчесе булган. Мин шул семьяда туганмын. Беренчедән, минем олы абый, Талгат абый инде ул язучы һәм философ булган кеше. Икенче абый яшь вакытта үлгән, ул 40-нчы елда булган. Аннан соң мин дөньяга килгәнмен. Мәктәптә укыганда мин 5 километр Күрше авылга йөреп укырга туры килде. Да, чөнки безнең авылда башлангыч кына мәктәп иде. Яңа мәктәбенә мин көн сайын 5 километр укырга йөрдем. Яни иртә белән бер бутылка сөт бирәдер иде, 6 бәрәңге. Аннан соң укый сәбәпләрен чүпрәк сумкага салып укырга китәдер идек. Мин укыганда бер качанда врач булырмын дип уйламадым. Мәктәпне укып бетергәннән соң мине Ленин комсомол путевкасы белән анда элекке ударный комсомольский стройка дигән исемдә менә балаларны, мәктәп балаларын, әйбәт укыган балаларны җыеп, менә шул төзелешкә җибәрделәр иде. Мин бер ел менә Казандагы авиационный заводын төзедем, төзергә булыштым. Аннан соң Ленин районында троллейбус паркы салырга ярдәм иттем. Менә шуннан соң инде безнең абый бар иде, ул Җәмил абый. Ул Җәмил абый Казан дәүләт медицинасында укырга кергән иде. Ул стоматология факультетында аны беренче мәртәбә, беренче булып укып бетергән кеше. Ул миңа стоматологиянең нәрсә икән турында сөйләде, аннан медицинаның нәрсә икән турында сөйләде иде. Да, мин аның менә шул Казан дәүләт медицина институтын укып бетереп, аннан соң Севастопольда матросларны дәвалаган, аннан соң матрос киемен кайтып, кергәч, мин шаккаткан идем. Аннан соң мин дә аның үрнәгендә табиб булырга булдым. Сез бит менә укып бетергәннән соң, институтны тәмамлаганнан соң сезне Менделеевск заводына җибәрәләр табиб буларак эшкә. Мәгълүм ки, инде бу Менделеевск зонасы ул безнең Түбән Кама, Менделеевск, Чаллы, Алабуга, инде бүгенге көндә бигрәк тә безнең ул бит промышленность зонасы бит инде. Химия заводлары. Менә бу тармакта эшләүчеләрнең сәламәтлеге ул аеруча күзәтү астында идеме сезнең чорда? Ул совет чорында бик нык күзәтү астындадыр иде. Мин 1967 елда Казан дәүләт медицина институтын бетергәннән соң мине анда табиб итеп эшкә җибәрделәр. Шул химия заводына, ул элекке Бондюк химия заводы дип аталар иде, хәзер Менделеев шәһәрендәге ул химия заводы. Мин анда беренче мәртәбә килеп эшкә шаккаттым. Шул заводның 10 трубасыннан гөрләп төтен чыгады иде. Берсе сары, берсе кызгылт, берсе сөт төсендә. Менә шул төтен чыгып, бөтен шәһәргә җәйләдер иде.
Кич белән инде завод трубаларының төтен чыкмый башлагач, кап-кара үйләр кап-кара булып төштә күрделәр иде. Менә мин шул заводта эшли башлагач, көн сайын 30-40 кеше кабул итәдер идем. Уйлыйдыр идем, менә буларның медицина ярдәмен сорап килүләре кайчан туктар икән дип. Ул бер кайчан да туктамады. Уйлана башладым, монарга нинди сәбәп була? 1000 кешегә 3,5 ярым ауру туры киләдер иде. Бер кешегә 4 ауру дигән сүз. Бу нәкъ менә шушы заводта эшләүчеләр. Заводта эшләүчеләр. Аннан соң беренчедән менә химия заводыннан чыккан төтеннәр, андагы парлар бу кешенең сәламәтлеген алып китәләр иде. Мен шул турыда уйлап, Казан дәүләт медицина институтыннан санитария белгече профессор Камчатны чакырдым. Аннан соң бу эшчеләрнең сулау дәврендә тешләре табырларына кадәр ашаладыр иде. Күренекле, атаклы профессор Абруцкий Григорий Давидовичны анда чакырдым. Аннан соң ул миңа тәкъдим итте, әйдә, Авгат, менә Казан дәүләт университетында химия кафедрасында иң акыллы бийек химик бар, Берг дигән кешене чакырдык диде. Без бергә җыелышып, ягъни сез консилиум төзедегез. Консилиум төзедек. Бергә шулай җыелып, менә директорның бүлмәсендә, ул директор безне күпләп каршы алды. Ул Лёксин дигән акыллы кешедер иде. Аның ярдәмчесе баш инженер Баско, аның ярдәмчесе Чернобыльслар безгә нык тырышырга, ярдәм итәргә карар кылдылар. Без бергәләп менә цехларны заводына карап чыкканнан соң мондый нәтиҗәгә килдек. Беренчедән, профессор Камчатнов менә респиратор эшчеләрнең сулый торган начар икәнен әйтте. Икенчедән, менә мич янында торган эшчеләрнең киемнәре ул кислотадан һәм аның парыннан сакламый дигәнне әйтте. Һәм менә үзенең тәкъдимнәрен кертте. Нәтиҗәдә уңай якка үзгәрешләр булдымы, Афкат абый? Булды. Менә икенче профессор Абруцкий, менә эш дәврендә һәрбер эшче 20 минут сайын авызын чәй содасы белән чәй кара дигән тәкъдим кертте. Инде Берг дигән профессор, ул менә идәнгә, менә кислота цехындагы идәнгә гашон извеҗәргә кушты. Ул гашон извез менә соляный кислота парларын бергә кереп, парны үзенә югатырган булды. Менә шуларны керткәннән соң бераз эшли торган цехларда кислота парлары әзәя башлады. Бу беренче адым булды. Икенче адым ничек иттереп, менә хроник ауруларның кичәвен аларны туктатырга дигән башка фикер туры килде. Мин беренче мәртәбә 500 мең кешене профилактик карап чыктым. Андагы ауруларның санын белдем. Һәм аның сәламәтлеге буенча алар 4 төркемгә бүлдем. Беренче төркемгә мондый эшчеләр керде. Аларда хроник авыру юк, сәламәтне саклау рәвеше әйбәт. Икенче төркемгә керделәр мондый эшчеләр, аның хроник авыру юк, сәламәт саклау анарда начар. Тәмәке тартан, вакытында ашамый, аннан соң аракыда эчкәли, аннан соң сәламәт саклау чараларын күрми. Өченче группага бөтен хроник авырулар керде. Беренче группада 5% гына кеше туры килгән. Икенче группада 8% гына булды. Калганнар барысы ауру. Шул өченче группада, өченче төркемдә тагын елга 5-6 мәртәбә медицина ярдәме сорап килгән кешеләрне 4нче төркемгә куйдым. Менә һәрбер төркемне мин булай иттем. Мондый әмәл кылдым. Беренче төркемне елна бер мәртәбә карап чыгадыр идем. Аларга сәламәтне саклау тәртипләрен өйрәтәдер идем. Икенче төркемне елна 2 мәртәбә карайдыр идем. Профилактик чаралар буенча аларга сәламәтлек саклау юлларын күрсәтеп, алар белән сөйләшеп, сәламәт саклау рәвешенең нигә кирәк икәнен аңлатып, өченче группаны мин аларны чакырып, аларны елына 3 мәртәбә карап,
аларга киңәш биреп, аларны дәвалап, кирәк булса үзебезнең амбулаториядә, заводта, кирәк булса үзәк больница, үзәк район хастаханәсендә, кирәк булганда мин Казанга җибәрәдер идем. Экология проблемасы дигәндә, Әбхат абый, бу әле сез эшләгән бу ничәнче еллар? Бу 1967 елда алды, 1970 елга кадәр. Бу 70-нче еллар. Инде 70-нче еллар. Әйе. Бу шурдан соң бит инде хәзер 50 елдан артык вакыт узган. Шулай бит инде. Менә бүгенге көндә сез әйтә аласызмы? Менә безнең экология халәте бу химия заводлары белән әле борчылырга җирлек калдымы, юкмы әле безнең? Халыктың сәламәтлеге өчен. Бу бит эшчеләрнеке генә түгел, шул зонада яшәүче башка халык та дип әйтик, яшәүчеләрдә. Әйе, бу химия заводы гына безгә экологияны бозмый, кешенең сәламәтлеген какшатмый. Беренчедә булып химиядә эшләгән эшчеләр, кайберләре 15 ел эшләгәннән соң гарип булалар, инвалидка чалалар, кайберләре 20 елдан соң да аларның сәламәтлеге бик нык какшый. Мен менә шуларны диспансеризацияләү турында язып чыктым. Һәм Союз күләмендә ул ысулларны эшкә кертеп, мин кандидат диссертациясе якладым. Сез әйткән сүз бик дөрес, чөнки экология безнең һәрбезгә тәэсир итә. Менә карагыз инде, менә алык Казанны. Казанда меңләгән машина, автомобиль транспорты йөри. Алар һәрберсе диоксид азота, оксид азота һәм пычранган безгә һава бирә. Без һаваны сулыйбыз. Ул безгә хроник аурулар бирә. 1, 5, 6, 7, 8, 9 елдан соң алар безгә килеп чыгалар. Ondan soң инде проблемадан чыгу юлы нәрсәдә, Әбхат абый? Монда бүгенге көндә инде автомобиль санын киметү турында сүз алып бару мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Чыгу юлы нәрсәдә? Әгәр дә без ул мәсьәләне хәл итәлмәбез икән, дәүләт аны хәл итәргә тиеш. Безгә менә ел сайын 1-2 мәртәбә, табибларга барып, алар белән сөйләшеп, менә яңа ауруларны булдырмас өчен диспансеризация үткәрергә кирәк дип мин тәкъдим итәр идем. Менә сез экология дип әйттегез. Менә безнең бик борчый торган, су белән халыкны тәэмин итә торган менә дәүләттә андый программа юк. Чиста су дигән бер юк. Менә без бит краннан суны ачып эчмибез. Без суны эчәргә кибеттән сатып алабыз. Чөнки без судан торабыз. 75% безнең тәнебездә су. Су безнең иң зур ризык булып санала. Су булмаса, кешедә, су эчмәсә, ул бер атнадан соң үлә. Кеше ризыксыз әле бер ай яшәргә мөмкин. Шуңа күрә, менә безнең республикада халыкны су белән тәэмин итү ул зур бурыч булып тора. Менә карагыз инде менә нефть районнарын төбәкләрен, Әлмәт, Леногорский, Бөгелмә, Азнакай төбәкләрендә анда су проблемалары хәл ителмәгән. Әле Казанда ул проблема хәл ителмәгән. Чөнки без ул суны алабыз, чистартабыз әлбәттә, Иделдән алабыз. Кайбер районнарда, шәһәр районнарында аны җир астында алабыз. Җир астына алганы анда тузлы, ул безнең бирләргә тәэсир итә. Аурулар алып килә безгә. Инде Иделдән алганы, анда күп кенә безнең заводларыбыз чистартмыйча, анда күп кенә химия продуктлары ташлыйлар. Бу мәсьәлә безнең дәүләт тарафыннан да, республика тарафыннан да нык каралырга тиеш. Менә сезнең медицина тармагында ирешкән тагын бер уңышларыгызны атап китмәй мөмкин түгел. Ул ялгышмасам 1980нче еллар уртасында менә бу күп профильле хастаханәләрне бала тудыру йортлары белән берләштерү. Ягъни менә шушы берләштерү аркасында сабый балалар арасында үлем очраклары ялгышмасам 30-32%-тан 7-8%-ка кадәр кимәгән. Һәм үз чорында инде бу сезнең алым Советлар Союзына кертелә, тәкъдим ителә, һәм аны уңышлы файдаланулар. Менә моның
уңышы дип әйтик инде, үзенчәлеге нәрсәдән гыйбарәт булды һәм бүгенге көндә бу тәҗрибә әле гамәлдә бармы, юкмы? 1970 елда Мәскәү районы барлыкка килгәч, мен анда Мәскәү районының баш табибы булып эшли башладым. Шул эшләү дәврендә монда демографик яктан ул районның саннары әйбәт булса да, әмма ләкин монда кыз хатыннарның бала туган вакытта үлүләре һәм яшь балаларның 1 яшькә кадәр үлү саны ул Россия күләмендә дә, Европа күләмендә дә берничә мәртәбә артык иде. Бу мине бик нык борчыдыр иде. Һәм бу мәсьәләне хәл итәр өчен мин мондый тәкъдим кертдем. Менә районда 10-нче балалар поликлиникасын аның баш врачы Марва Шакуровна Уразаева иде. Аның белән сөйләштем, ул хуплап каршы алды. Аннарысын ылыларны дәвалый торган 11-нче поликлиника, менә шул Мәскәү районындагы Баязитов дигән баш табиб, аны тоже шулай хуплап каршы алды. Аннан соң инде 2 балалар тудыру йорты, 4-нче, 2-нче Мәскәү районында. Берсе, значит, Сабирова, икенчесе Тульчинский, Нина Андреевна дигән, алар да хуплап каршы алдылар. Аннан соң инде стоматология поликлиникасы, балалар стоматология поликлиникасының баш табибы Савкина Валентина Сергеевна аларны җыеп, аларны берләштереп, без менә медицина ярдәмен гаилә аша оештыруга дип карар кылдык. Менә шул карарны үтәр өчен беренче булып мин табиблар төркеме төзедем. Бу табиблар төркеменә терапевт кирде, аннан соң балалар врачы кирде, аннан соң инде хатын-кызлар табибы кирде, аннан соң балаларны һәм ылыларны дәвалый торган стоматологлар кирделәр. Менә алар бер төркем булып 800 санлы гаилә аша медицина ярдәме күрсәтә башладылар. Ягъни төрле юнәлештәге табиблар бергәләшеп хәл итәләр монда. Гаиләнең аның тырышын, тырмашын, сәяси, икътисади ягын белеп, аннарысын аның нинди авыруын белеп, хроник авырымы, анда или һәм башка авырулары бар микәнен, аларны белеп, менә бергәләшеп, гаиләне исәнлеген саклап, медицина ярдәме күрсәтә башладылар. Менә 1 ел аны без карадык, 2нче ел, 3 ел үткәннән соң без мондый нәтиҗәгә килдек. Әгәр дә менә бу оештыру экспериментын башлаганчы 1000 туган таза балага 32-40 бала үләдер иде 1 яшькә кадәр. 3 ел ахырында 6-7 якын бала гына үлә башлады. Бу 4-5 мәртәбә бала үлү саны кәмеде дигән сүз. Бу бик зур нәтиҗәдер иде. Бу система эшлиме соң бүгенге көндә? Хәзер бу система эшләми. Ни өчен эшләми? Чөнки без 90-нчы елга кадәр бюджет системасында яшәдек. Хәзер без башка системага күчтек. Безнең хәзерге система ул мәҗбүри страховой медицина дип атала. Икенче медицина страховой системасы ул истәмә. Да кирәк булганда гына син үзеңнең акчаңа медицина ярдәм ала дигән сүз. Менә бу чиракта инде без медицина хезмәткәрләре үзебезнең эшләгән эшебезне менә страховой медицина компанияларына сатабыз. Монда сату һәм алу ул кәгазьдә генә булса да, халык аны акчасыз медицина ярдәме дип уйлый. Әмма ләкин монда финансиялау менә бу хәлдә медицина ярдәме күрсәтү страховой компаниялар аша заводлардан, фабрикалардан һәм оешмалардан 5,1% истәмә хезмәт хакы истәүенә без менә республиканың мәҗбүри медицина страховой фондына җибәрәбез. Шуларның 2% гына бездә кала.
Iş bütün ondan 1% biz Мәскәүгә җибәрәбез. Сезнең күпсанлы монографияларыгыз бар инде медицина хезмәте буенча. Менә мине игътибар иткәне, җәлеп иткәне шундый тема булды. Авыл халкының сәламәтлеге, психик сәламәтлек модельләштерү һәм идарә итү. Бер монографияның темасы. Авыл халкының сәламәтлеге дигәндә, biz бит инде барыбыз да менә авыл балалары, авылдан чыккан кешеләр, без инде беләбез ничек итеп безнең әти-әниләр үзебез табибларга мөрәҗәгать иткәнне. Авыл кешесе инде ул менә аның авыртуы килеп терәлмичә, ул инде бик сирәк очракта гына табибларга мөрәҗәгать итә торган иде, хастаханәгә бара. Менә бу тенденция ул бик көчле иделек. Бүгенге көндә авыл кешесенең үзенең сәламәтлегенә карата мөнәсәбәте ни дәрәҗәдә үзгәрде һәм безнең медицина ни дәрәҗәдә авылларга үтеп кирде? Авылда яшәүчеләрнең сәламәтлеге хәзерге заманда шәһәрдә яшәүчеләр сәламәтлегенә караганда 1,5-2 мәртәбә начаррак. Бу нәрсәдән килә? Нәрсәдән? Беренчесе, монда авылда күп кеше тәмәке тарта. Ул 40 һәм 40-тан артык процентта тәмәке тарта. Һәм арак эчәләр. Менә карагыз әле. Чын татар авылы. Кыскатыннар да бар, инде иратлар да бар. Иратлар да яшиләр, эшлиләр. Һәм беренче майда җыелып арак эчәләр. Беренче январда җыелып арак эчәләр. Бөтен мәҗлес менә шул хәмер ише белән тәмамлана. Менә нишләп? Менә безнең татар хатыннары, татар егетләр яши торган төбәкләрдә, авылларда менә шул арак эше таралган. Беренчедән шул арак эшене туктатырга кирәк. Икенчедән 35-40% авыл халкы тәмәке тарта. Бу статистика, яме? Бу статистика. Бу нәрсә бирә? Үпкә грагы бирә. Һәм башка авырулар бирә, йөрәк авырулары китереп бирә. Аннан соң инде авыл халкы кыш көне ит ашаса, бәрәңге ашаса, и аз мәртәбә яшелчә, җиләк, җимеш ашый. Монысы бик аяныч. Әле мин хәтерлим, менә үзебезнең Кычкан авылында мәктәпкә йөргәндә bütün семьялар 25 сотыга бәрәңге чәчәләр иде. Сирәк кенә алмагач утырталар иде. Җәй көне помидор һәм җиләк булса да, әмма кыш буе, 6 ай буе бәрәңге, сөт, ит ашалалар иде. Камыр ризыклары. Күрсенчә камыр ризыклар ашалалар иде. Камыр. Менә шулар да бик нык тәэсир итәләр. Бүген дөресен әйтергә кирәк. Bütün төбәкләрдә дә менә авылда яшәүчеләрнең, авылда хезмәт итүчеләрнең сәламәтлеге яхшыра бармый, начарлана бара. Шуны исәптә тотып, бу 90-нчы еллардан бирле башланды. Шуны исәптә тотып, республика күләмендә һәм ил күләмендә бу авыл кешеләренең сәламәтлеген саклау программасы булырга тиеш. Чөнки авылда яшәүчеләрнең саны кимегәннән кими бара. Менә алыгыз Балтач районын, Кайбаш районнарын алыгыз, Әтнә районнарын алыгыз. Анда халык саны кимегәннән кими бара. Татарның бит инде аның үзенең традицион ашамлыклары бар. Шулай бит инде. Күбрәк инде ул менә итле ризыклар һәм камыр ризыклары ул элек-электән килгән безнең традицион милли ризыкларыбыз. Бәлеше, гөбәдиясе, өч пишмагы, бәрәмәше һәм башка. Алар бөтенесе дә авыр ризыклар инде. Кайбер табиблар да менә аны искәртеп үтте, ягъни менә шушы бу ризыклар бигрәк тә йөрәк кан тамырлары системасына тискәре йогынты ясый дип, һәм заманында менә безнең мәгърифәтче Галим Каюм Насыри да искәртеп үткән булган менә татарның туклануына карата нинди аның тискәре яклары бар дигәндә, нәкъ менә шушы камыр ризыклары һәм ит ризыкларының күп булуына. Әмма ләкин бит инде Әфкат абый, без милли ризыкларыбыздан бүгенге көндә баш тарта алмыйбыз. Алар безнең әби бабайлардан борынгыдан килгән. Шул ук вакытта сәламәт яшәү рәвеше дип сәламәт туклану. Менә монда нинди алтын урталыкта ничек табырга?
бәлешне азрак ашаргамы безгә? Әле аңа күбрәк яшелчәләр белән бергә ашаргамы? Менә 19-нчы гасырның ахырында бийек менә немец галиме, ул бездә эшләгән, Казан император университетында эшләгән, һәм медицина факультетының деканы булган. Ул татарларның сәламәтлеге турында бик күп мәкаләләр язган һәм монография язган кеше. Аның исеме, фамилиясе Фукс дип атала. Ул татар бистәсендә татарларның ничек яшәвен, нәрсә ашауларын өйрәнгән. Ул булай дип язган. Менә мин татар бистәсендә бер ничә семьяда булдым. Чип-чиста иләре, идәннәре кырып юылган, үзләре тукыган коверларда утырып торалар, йөриләр. Бик таза, чиста ир-ат. Иптәше дә шулай. Әмма ашау күрсәтергә килгәндә, ул булай дигән, күсенчә алар камыр ризык ашыйлар, аннан соң күп чәй эчәләр, әбиләр гел күп чәй эчә, шуңа күрә аларның сөякләр сыну һәм менә инде камыт сыман аякларының булуын ул күрсәтеп әйткән. Ягъни чәй күп сыйыклык минералларны жуып чыгарган булып чыга. Шулай була. Менә ул менә инде кара чәйдә, такта чәйдә, аннан соң яшел чәйдә ул дөрес әйттегез, ул сөяктәге кальций органнары кальцийны юып чыгара торган булган. Менә шуны кире кайтарырга организмга яшелчәләр кирәк булган. Яшелчәләрне бик аз ашаганнар. Ул үзенең китабында мин бер гаиләдә дә менә өстәлдә яшелчә күрмәдем. Да җиләк җимешне алар җәй көне генә ашаганнар. Кыш көне бәрәңге һәм ит һәм сөт кенә ашаган дип язган. Һәм күп санлы камыр ризыклары күп санлы өстәлдә булганын күргән. Аны рәсемен ясап куйган. Моны ничек бу хәлне ничек итәргә? Сез әйттегез, бу традицияны ташлап булмый. Чөнки без татар дип әйттегез. Дөрес. Әмма ләкин сез камыр ашыйсыз икән, ит ашыйсыз икән, бәрәңге ашыйсыз икән, аның 60%-на җиләк, җимеш, яшел ашарга тиешсез. Әгәр дә шуларны сез ашамасагыз, фокус әйткәнчә, аякларыгызга кереп булып калырга мөмкин. Дөресен әйтергә кирәк, монда şey gene içerə kərəkmi? Kişiyə su içerə kərək. Biz sudan turabız. 75% ir yigitlər, qadın qızlar, həm bağlar 75-80%-dan turalar. Ул безнең күзәнәккә, безнең тукымаларга, безнең органнарга кирәк. Ул су. Һәр кешегә менә 1 килограммга 30 мл су içerə кирәк. Bu şey тәүлегенә. Bu tevligine 30 mililitre. Bu bulay инде литр ярым, 2 литр булырга мөмкин. Мәсәлән, 50 килолык кеше булса, литр ярым су кирәк була. Литр ярым су кирәк була. Моны һәр вакытта истә торырга кирәк. Әгәр ул су әйбәт су булса, чиста су булса, анарда фтор да бар, анарда йод да бар, анарда кальций да бар, һәм башка микроэлементлар да бар. Менә без инде татар ризыклары, татарның туклануы турында сөйләшү безнең тагын бер юнәлешкә алып бара. Сез өйрәнгән тармак, сез татар медицинасы белән кызыксынган галимнәре безнең берсе. Инде без татар медицинасы дигәндә, татарның медицина өлкәсендәге танылган кешеләре дигәндә, борынгы Болгар чорын һәм Казан халыгы чорын күз уңында тотабыз. Бу юнәлешкә нәрсә әйтәрде сезне? Татар медицинасын өйрәнергә нинди итәргечләр булды? Мин 80-нче елларда Мәскәүдә зур чит ил-ара конференциясында катнаштым. Ул конференция беткәннән соң бу сәламәтлек саклау турында аларның проблеманы чатырган конференциядер иде. Аннан соң түгәрәк өстәл булды. Түгәрәк өстәлдә атаклы сәламәтлек саклау академика Лисицын Юрий Павлович
чыгып сөйләгәндә, ул татарның медицинасы булмаган дип сүз әйтте. Икенче профессор һәм академик Петров Дмитрий Михайлович чыгып сөйләде, ул Лисицаның әйткәнен хуплады. Мин бер сүз әйтә алмадым. Казанга кайткач эзләнә башладым. Нишләп безнең медицина булмаган? Чөнки безнең Болгар дәүләте булган, Алтын Урда дәүләте булган, Казан ханлыгы булган. Кая киткән? Кешеләр яшәгәннәр, эшләгәннәр, дәваланганнар. Эзләнә торгач, мин Каюм Насыриның, Мәрҗәнинең мәкаләләрен, китапларын укып чыктым. Аннан соң профессор Халиковның археология тапкан, аннан әйберләрен карап чыктым. Аннан соң Дәүлетшин бер китап язган иде. Болгар дәүләтенең килепче турында Халиков беренче дәүләт дигән китабын карап чыктым. Аннан соң искитмәле Роза Мирсаим дигән Шарафутдинова бер-ике болгар медицина турында мәкалә язган. Әмма ләкин буларны укыганнан соң мин төз итеп менә медицина, болгар медицинаның нинди дәрәҗәдә икәнен күз алдына китерә алмадым. Менә шул нәбәттән мин Нью-Йорк китапханәсенә яздым. Аннан соң төрек китапханәләренә язып карадым, музейларына, Мерсин шәһәренә, үземнең укучыларын җибәреп карадым. Аннан мәгълүматлар алдым. Аннан соң Ватикан библиотекасына язып, аннан хатлар килде, аннан Рим библиотекасына. Менә шуларны җыйганнан соң минем күз алдына Болгар дәүләте, андагы медицина, андагы мәдәният күз алдына килеп басты. Медицина нинди дәрәҗәдә булган дип әйтә алабыз. Менә Болгар чорында татар медицинасы дип әйтик. Нәрсәләр кергән ага? Ничек дәвалаганнар дип әйтикме? Атаклы галимнәре ул чор өчен һәм бүгенге тарихта калган галимнәре бармы, юкмы? Бар. Менә булай дип әйтергә кирәк. Ул чорда менә Болгар дәүләте 700 елдан алып 1236 елга кадәр яшәгән. Ул Урта Азия белән чагыштырганда, көнче кешеләр белән чагыштырырга иң алда киткән илләрнең берсе була. Монда төзелеш барган, чуен кырганнар, металлдан, тимердән ясаганнар, төрле кораллар, балчык яндырып чүлмәкләр ясаганнар. Аннан соң монда археологик эшләр алып барганнар, химия, астрономия белән шөгыльләнгәннәр. Инде менә бу тармакларда алар бераз язылып чыкканнар. Менә шулар арасында медицина турында әйберләр юк иде. Нишләп? Бер яктан караганда алга киткән ил, икенче яктан караганда медицинасы юк. Ничек дәвалаганнар билгесез. Бит аның медицина булмаса, аның тарихы булмаса, медицина тарихы булмаса, аның бит культурасы да, мәдәнияте дә юк дигән сүз. Мондый нәтиҗәгә килдем. Бик Болгар дәүләтендә иң алга киткән медицина булган. Нәрсәдә шагыла Фат абый? Ул нәрсәдә шагыла? Беренчедән, анда 17 галим булган. Мин тапканнар гына, бәлки күп булгандыр алар. Алар төрле илдә барып эшләгәннәр. Монда табибларны укыта торган мәктәпләр булган. Шул мәктәпләр эшләп килгән. Ул мәктәпләр Урта Азиягә һәм Көнчыгышка табиблар әзерләгәннәр. Аннан соң инде монда күп кенә археолог казынуларда, анда хирургия инструментлары, аннан соң үләндә даруларны ясау, аннан соң инде менә баш сөяген тишеп хирургия операция ясауга кадәр барып җиткәннәр. Аннан соң инде монда үләннән дару ясау бик алга киткән булган. Вот үләннән дару ясауны өйрәнергә Масул шәһәреннән килгәннәр, Багдад шәһәреннән килгәннәр, Урта Азиядан килгәннәр. Менә шуларның бер галиме, аны әйтергә була, ул фармакологияның нигезен салган дип әйтергә була. Чөнки без алай әйтә алмыйбыз, Көнбатыш илләрендә әле ул 4 елдан соң гына ул фән өйрәнә башлаганнар. Аларның берсе Бурхан ат Ибрагим Аль-Булгари булган.
Юсуф Аль-Булгари булган. Ул Биләр шәһәрендә белем алган. Аннан соң Урта Азиядә барып эшләгән, тәҗрибә җыйган. Аннан соң Масул шәһәрендә кастахана ачып, менә шул илләрдәге кешеләрне дәвалаган. Һәм илдә беренче булып, ул фармакология нигезендә, фармакологияның фәнни нигезендә, ул гади даруларны ясау, ул дарулар белән ничек итеп халыкны дәвалау, ни даруларны дәвалау турында язып чыккан. Менә ул әле китап, ул язган китап, гәрәпчә язылган ул саклана Үзбәк Республикасының фәнни музейында сакланган хәзердә. Ул заманында философта булган. Аның турында булай язганнар. Менә бу дөньяда иң зур медицина галиме, иң зур табиб, иң зур философ юк дип язганнар ул чорда. Безнең бит менә шушы тарихи чыганакларда да ул искә алына. Безнең борынгы Болгар чорында бабаларыбыз дәвалау дигәндә менә мунча һәм мунча пары белән дәвалау бик алга киткән булган. Менә бу Болгар чорындагы мунча традициялары ул нәрсәгә нигезләнә? Менә карагыз әле, Биләр ул Болгар дәүләтенең каласы булган. Баш каласы. Баш каласы булган. Ул башкалада 150 мең кеше яшәгән. Ул башкалада 350 мәчет булган. Аннан соң инде 400-гә кадәр мунча булган. Бу инде гомуми мунчалар инде, шәһәр мунчалары. Монда кешеләр килеп, сөйләшкәннәр, күрешкәннәр, табышканнар, һәм бу үзенә күрә бер мәдәният булып саналган. Ял итү үзәге. Да, ял итү үзәге булган. Һәм кешене сәламәндерү үзәге булган. Ул, әгәр дә менә шундый үзәк булса, безгә дә ул зарар китермәс иде дип уйлыйм мин. Менә безнең ниләр, пенсионерлар бер куа барырга урыны булмагач, поликлиника килеп сөйләшеп утыралар. Менә бу шундый урын булган. Һәм сәламәтлек саклау өчен бу мунчада бөтен нәрсә булган. Беренчедән, аның бүлмәләре булган, кирип кеше шишенгән. Аннан соң табиб бүлмәсе булган. Анда ул аны караган, анда чыккан буыннарны төзәткән. Аннан соң инде бу массаж булган. Менә хәрәкәтләр мануальный терапия, остеотерапия. Остеопатия дип әйтәләр. Ул безнең бабалардан килеп чыккан. Аны Чехиядә, Германиядә, Англиядә менә шуларны өйрәнеп, менә шундый фәнне нигезләгәннәр. Ул безнең бабалар куллана торган ысулларның берсе булган. Аннан соң инде ул нигә кергән? Парнуга кергән. Аннан соң бераз җылынгач, аннары юынган. Аннан чыкканнан соң ул яңадан табибка килгән. И шул ук мунчада зур зал булган. Анда сөйләшеп утырганнар, кайбер мәсьәләләрне хәл иткәннәр. И шул ук мунчада менә үләннәр, җылган үләннәрне киптерү сәхәдәвәтегендә бүлмәсе булган. Бу мунчаның идәне мрамордан, ак мрамордан булган, эскәмияләре ак мрамордан булган. Мунча тышыннан якканнар. Булган имәннән ясалган канализация трубалары булып, шундан согып чыккан. Ягъни цивилизация монда. Ул вакытта Парижда 25 мең генә кеше яшәгән. Анда әле канализация турында уйлаучы да булмаган. Моннан имәннән киптереп суга салып ясаган канализация булган. Моны язып чыгалар инде 1200 еллар тирәсендә. Бу Батыхан менә ул илне яндырганчы язып чыгалар. Ул бай ил, анда канализациялар бар, акведук дип аталар инде. Анда халык чиста, саф, таза һәм эшчән дип язып чыкканнар. Менә сез әйтеп киттегез, элеккеге дәвалау ысуллары. Безнең бабайлардан килгән ул чорда булган дәвалау ысулларыннан бүгенге традицион медицинада шуларның кайсылары файдаланыла дип әйтә алабыз без, Афкат абый. Менә ул чорда алар үләнне җыйганнар, киптергәннәр май аенда, аның үләннең тамырын җыйганнар, киптергәннәр. Һәр үләннең сәламәтлеккә йогынтысын өйрәнгәннәр. Менә алар язып калдырганча, менә алабыз кычытканны алабыз. Алар кычытканнан шулпа ясаганнар, әгәр дә кан туктамаса.
Да, менә хәзерге фән әйтә, значит, кычыткан шулпасы, кычыткан ашын күп ашарга ярамый, чөнки канны куерта дигәннәр. Менә беренче. Аннан соң мәтрүшкә, ак чәчәктән менә шешләрне дәвалаганнар. Урманда үзләре ясаган бал кәрәзләреннән һәм кортларның компонентларыннан дарулар ясап дәвалаганнар. Аннан соң инде менә Балангус дигән тауда анда минерал су чыккан, шул минерал су белән дәвалаганнар. Сез әйтеп киттегез, менә минераль сулар белән дәвалау очраклары ул безнең Болгар чорыннан ук килгән. Без бит инде менә Биләр җирлегендә Изгеләр чишмәсе дә дип йөртибез, анда сулыклар бараймы. Ни дәрәҗәдә менә бу чыганаклар дип әйтик, алар дәвалау очрагында файдаланылган микән? Менә бүгенге чыганаклар. Менә Болгар дәүләтендә Биләрдән ерак түгел Балангус дигән тау булган. Шул тауда Хаҗи Шикли дигән галим һәм табиб анда кастахана салган. Бу таудан 2-3 чишмә чыга торган булган. Ул чишмә минераль сулы булган. Һәм ул шунда минераль су белән халыкны дәвалаган. Да чөнки менә сез әйтеп киттегез бит инде, күбесенчә ашаган ит, сөт һәм яшелчә ул вакытта аз ашалганнар. Инде монда кешенең тәнендә, кешенең органнарында кальций җитмәгән, магний җитмәгән, цинк җитмәгән һәм башка микроэлементлар җитмәгән. Менә аларны шунда дәвалап, бер ай дәврендә тотып, аларны тазартып, шул кастаханадан чыгарып җибәргәннәр. Мин 1994 елда хаҗга баргач, Аль-Харам мәчетенә киреп бик гаҗәпкә калган идем. Менә рак авырулары, ул яшьтә кешеләр менә шул мәчеткә килеп, шул мәчетнең икенче катында менә анда бер 30лап, 40лап кеше яши, алар бер нәрсә ашамыйча, зәмзәм суып кына эчеп торганнар. Менә шул бер 4, 5, 6 ай дәврендә алар тазарып кайта торган булганнар. Менә инде бу моны дәлилли. Су белән, минерал су белән халыкны дәвалау ул вакытта бик алга киткән булган. Менә ул табиб Хаҗи Шикли дип булганның исеме, ул анда хирургия операциялар ясаган. Менә әйтәләр, ул Болгар дәүләтендә беренче булып баш сөяген тишеп операция ясаган дип әйтәләр. Ул инә белән дә дәвалаган һәм башка сулларда, хирургия сулларда кулланган. Аяк сынган вакытта һәм яраларны дәвалау хирургия инструментлары белән дәвалаган дип әйтәләр. Менә бу исә инде ул чорда, шул елларда бу Болгар дәүләтендә медицинаның алга киткәнне дәвалый. Biz әйтәбез, менә халык медицинасы, ул шул ук менә безнең бабайлардан килгән медицина үрнәкләре. Бар традицион медицина. Бүгенге көндә барбер традицион медицина белән халык медицинасы арасында барбер ниндидер менә шундый каршылык яшәп килә әле. Гәрчә безнең традицион медицинаның күп казанышлары ул менә шушы халык медицинасыннан чыккан булса да. Ни өчен менә шулай килеп чыга ул Фатабы? Дөрес, чөнки монда һәр традицион медицина без кулланабыз икән, ул фәнни нигезләнгән булырга тиеш. Менә карагыз әле, менә бал кортлары белән, бал кортының компонентлары белән дәвалау хәзер кастаханалары бар. Алар Тулыда шәһәрендә, Курс Чиләбе шәһәрләрендә, Башкорт шәһәрләрендә барга килде. Ул халыктан чыккан традиционный, без аны әйтәбез, халык медицинасы дип әйтәбез. Аннан соң инде менә Китайдан килгән дип әйтәләр. Мен анысын әйтәлмим, аны Тибет медицинасыннан чыккан дип әйтәләр, инә белән дәвалау. Да бик нык алга киткән булган. Ул зур эффект биргән. Бу да традиционный медицина. Аннан соң инде менә Болгар бу дәүләтендә кешене эшкереп дәвалаганнар. Кеше эшкергәндә тынычланган һәм аннан соң
ішке жан алған, менә ул эшкүрләр әле хәзердә сакланган. Ondan соң инде бу үлем белән дәвалау, ул да ул традиционный медицина, халык медицинасыннан чыккан. Менә ул елларда менә кешенең температурасы күтәрелсә, талның кабыгыннан аны кайнатканнар һәм шуң суын эчергәннәр. Менә 100 ел үткәннән соң, менә әле хәзер 100 ел үткәннән соң гына аспирин дигән шул тал кабыгыннан ясалган аспирин килеп чыккан. Аны безнең бабалар аспирин дип аталмаганнар, менә шуны эретеп, эчеп, менә кешенең температурасын төшергәннәр. Инде менә башка чир белән авырганда, менә рак авыру дибез инде, билгисез авыру булганда, алар усак кайрысын киптереп, аннан соң аны кайнатып, шуң суын эчергәннәр. Бу менә инде бөтен менә медицинадагы яңа дарулар, алар химик составы буенча үләннәрдән килеп чыккан дип әйтергә була. Казан ханлыгы чорын тагын бер кат искә алсак, Казан ханлыгы чорында безнең татар медицинасы ул ислам дине нигезләре белән менә шулай бер бергәләшеп үсеп барганнар. Инде Казан ханлыгы җимерелгәннән соң, алынганнан соң бу традициялар безнең ничектер юкка чыга. Казан үязе дип әйтик, Казан губерниясының башлангыч чорында менә бу тарихи чыганаклардан да күренгәнчә медицинаның торышы бик түбән дәрәҗәдә булган дип әйтәләр. Ни өчен ул менә шундый югары баскычта килә дә һәм губерния чорында түбәнгә төшеп китә безнең медицинаның дәрәҗәсе? Беренче булып 1236 елда Батый хан Бөек Болгар дәүләтен яндыра. Менә җир астында бүген Биләр, Нурлат, Самар өлкәләрендә, Сувар җирендә, анда күп санлы шәһәрләр ята җир астында бүген дә. Әмма ләкин казылмалар алып барылмаган. Аннан соң инде Золотой Орданы тимер, аксат тимер җимерә. Анда меңләгән 500 мең кеше үтереп Алтын Орда таркала. Аннан соң инде Явыз Иван Казан килеп, минемчә 1552 елдан 52 елда Казан ханлыгын яндыра. Монда инде шуны әйтергә кирәк, ул чорда менә Казан ханлыгында анда кастаханалар булган. Аннан аны алып килгәннәр болгар кешеләре, болгар дәүләтеннән килгән кешеләр. Исән калган кешеләр. Аннан соң инде менә андагы җыелган нәтиҗәләрне, тикшерүләрне алар Казан ханлыгына керткәннәр. Әгәр дә менә Явыз Иван яндырганнан соң Казан шәһәрен, сез дөрес әйтәсез, анда медицина ярдәме күрсәтү бөтенләй булмаган. Менә татарларга, мариларга, чуашларга һәм башка халыкларга медицина ярдәме күрсәтү булмаган дип әйтергә мөмкин. Менә карагыз әле, 1640 елда гына чиркәүләрдә медицина ярдәме күрсәтә башлыйлар. Аннан беренче грек монахлары килеп, безнең чиркәү вәкилләрен ничек кенә булса да аларны өйрәтеп, авыруларга ярдәм итәргә өйрәтә башлыйлар. Казан ханлыгында бөтенесе җибәргән булгач, бердән бер нәрсә, ислам традициясын, аны традициясын үтәп, тәнне чиста тотып, намаз укып, 5 мәртәбә ул физик күнегүләр, аннан соң инде дуңгыз ете ашамаска, арак эчмәскә, тәнне чиста тотырга. Бу шәхси гигиена дип атала. Чисталык, паклык дип атала. Минемчә, күбесенчә менә шул ислам традициясе саклап калган. Әйтәләр бит, чисталык, гигиена ул сәламәтлекнең нигезе дип. Шулай. Бик зур рәхмәт сезнең
менә шундый истәлекле әңгәмәгез өчен. Бигрәк тә менә бу безнең борынгы Болгар чоры һәм Казан ханлыгы чорындагы татарларның медицинасы, ул чордагы безнең татар галимнәренең ачышлары, ул безнең тамашачыларыбыз өчен дә кызыклы булгандыр дип уйлыйсы килә. Сезгә зур сәламәтлек телибез. Һәм әле менә шушы юнәлештә сезнең ачышларыгыз әле булыр дип көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.